Сәләтсез хезмәт, мизгел балкышы. Ныкышмалы хезмәт белән максатыңа бару таш эретә. Әйтергә кирәк, барган юлыңда кайбер вакыт икеләнүләр була, үз-үзеңә ышанычың кими һәм сине көчсезләндерә. Көчең шунда була, беркем күтәргәндә дә түгел, үзең күтәрелгәндә, үзең атлаганда. Сәлам телеканалы дулкыннарына киләнгәнсез, якынрак килегез. Без сезнең өчен эшлибез. Түбәндә әйтелеп киткән сүзләрем юкка гына яңгырамады, дуслар. Максатына кыю адымнар белән үз-үзенә ышанып атлаучы, юк-юк, ат казанмаган да, фәрештә дә түгел, ләкин халык күзе алдында артык та нык билгеле, танылган, яраткан җырчыбыз Илсия Бәдретдинова. Хәерле көн, Хәерле Илсия. көннәр, Зөфәр Сәлам апа. юлладым. Мин шундый озак көттем бу мизгелләрне. Бу теге вакыттагы очрашулардан соң шундый бер матур булып күңел түрендә калган акыллы кеше белән сөйләшәсе килде күптәннән. Башкортостан тамашачысы тәнкыйть тә күтәрә, мактау да күтәрә, шулай бит, дуслар? Синең өчен нинди ул Башкортстан тамашачысы? Бик ихлас. Менә хәзерге сүзләрегезне ассызыклап әйтәм, монда чын булырга кирәк. Монда ниндидер теге кәнфитләнү дә кабул итмиләр, ялагайлану да кабул итмиләр, чөнки шундый теге төпле милләт дип әйтимме соң, алар менә ничек бар, чын булырга кирәк. Алар яратсалар, чын күңелдән яраталар, яратмасалар, арттан сөйләп йөрмиләр, күзеңә бәрәләр дә әйтәләр, менә шушылай, шушылай дип. Шул ук вакытта бик кунакчыл, ой, мин монда Башкортстаннан алып кайткан бүләкләр, автобус, автобус, бу якларда гастрольләрдә йөргәндә, каз, тавык, бавырсак өеп-өеп, бик кунакчыл халык. Инде ярсып, шашып, матур иттереп, дәрәҗәле үрләр яуладым дип, шундый хезмәт салып, тир түгеп, уңышларга ирешеп кенә балкыганда, Кызганычка каршы, һәммәбезгә дә кагылган кебек эстрадага килеп кагылды пандемия чоры һәм сиңа да авырлыклары белән, кыенлыклары белән кагылмый калмады. Ничек узылды менә бу аралык? Бик авыр кагылды. Чөнки минем группам һәм дистәдән артык кеше, күбе, күпләр, һәрберсенең гаиләсе. Һәрберсе, һәрберебезгә ничектер тормыш алып барырга кирәк. Кагылды. Ләкин шул ук вакытта ничектер өйрәтте дә үзенә күрә, мин хәзер зарланмыйм. Мин хәзер ерак юлларга да зарланмыйм. Күпме билет сатылса да, ярар, шушылай гына дип, явып кына куймасыннар, Зифа апа. Һәм монда якыннар арасыннан да мәңгелеккә китүчеләр дә булды, дуслар арасында чирләүчеләр бик авыр кагылган гаиләләр булды, якыннарыбыз арасында. Аллам сакласын. Сау-сәламәт булыйк та, эш булып торсын, зарланмыйбыз. Гәрчә инде без белсәк тә, кайсы яклардан икәнең, Татарстан гына түгел, район, авылларыңны да беләбез, Инстаграмда да бик актив күзәтәбез безнең Башкортстан халкы Илсөя Бәдретдинованы. Барыбер дә балачаклар, әти-әни белән үскән вакытларың, җырларыңда чагылыш таба килә, сөйләмнәреңдә һәрвакытта яктырта киләсең. Һәм инде алар белән беррәттән аларга карата җылы сүзләреңне, авылың хакында бер фикер итеп, балачак хакында һәм, әлбәттә, син бик зур гына югалту да кичереп өлгердең, бер туганыңны, Без. апаңны. Менә шул хакта тыңлап китәсе килә. Без барыбыз да авыл балалары. Һәм минем күпләр аңлардыр дип уйлыйм, без әз генә бүтән төрле тәрбия алган, без әби белән үскәннәр, без эш эшләп үскән балалар һәм безнең тормышка караш та бүтән төрле. Шул ук вакытта яңадан, Зифа апа, еллар узган саен әллә акыл килә шунда, әллә нәрсә, әллә картлык килә, әллә акыл килә, әкрен генә бөтенләй бүтән төрле карый башлыйсың хәзер тормышка. Туган якка да мәхәббәт бөтенләй башкача. Теге олылар әйткәнгә кушылып кына түгел, мин яратам үземнең туган авылны дип түгел, ә менә чын күңелдән сагынып, хөрмәт итеп. Әти-әниләргә дә караш бүтән төрле, яшь барган саен. Туганнарга да караш бүтән төрле. Бүген, мәсәлән, менә без тапшыру төшергән көнне минем инде хәзер бердәнбер калган апамның туган көне. Әле теге Апай, сау-сәламәт бул, бәхетле бул, яме, бүләк миннән, җизнә яратып торсын, шуның ише генә сүзләр әйтеләдер иде. Ә хәзер менә быел без өч кыз бит инде, беребез, олы апабыз китеп барды. Хәзер. Уртанчы апайга шуның хәтле бүтән төрле караш. Ул бик күп тапкырга якынайды. Ул минем бердәнбер калган туганым. Минем әти юк, әни юк. Әни дә китте, әти дә китте, Илфак та китте, инде олы апай да китте. Бик зур югалтулар һәм гомер буена нишләптер шулай бара. Көмеш чишмә чылтырыйдыр, Чакма таш асларында. Бер йотым су җитәр иде, Сагынган чакларымда. Бер йотым су җитәр иде Сагынган чакларымда. Илфаклы һәм илфаксыз еллар. Ул киткән генә вакыт бер төрле халәт булгандыр. Әле хәзер берникадәр вакыт аралыгы үтте. Бергә булган ара ераклаша бара. Синдә нинди кичерешләр? Менә болай дип аңлатыр идем, Зифа апа. 13 ел буена ир белән яшәгәндә, ул ниндидер канат астында яшәү, бөтенләй башка төрле тоясың үзеңне. Аннан соң Илфак үлгәннән соң, монда бит инде бик күп ябырылды, тәнкыйтьләүчеләр булды, гаепләүчеләр булды. Бик авыр бер чор булды. Ничектер менә шушы гайбәтләрдән өстен булып, беркемне тыңламыйча, балаң хакына, үзеңнең хакыңа ничектер яшәргә кирәк дигән әйбер һәм бөтен теге бөтен дөньяга матур иттереп басып, менә юк, мин барыбер эшлим, юк, мин барыбер аякка басыйм, басам дип, кемгәдер нәрсәдер дәлилләү булды кебек сизәм мин менә үземдә. Мин барыбер булдырам моны дип яшәгән чор булды берничә ел буена. Инде хәзер шактый еллар узып бара әкрен генә, ә хәзер, ә хәзер мин беркемгә дә бернәрсә дә исбат итәргә җыенмыйм. Мин дәлилләмим дә, нәрсәдер теге Юк, менә миңа рәхәт, мин үземнекен эшләп йөрим шулай. Әкрен генә. Теге ниндидер гайбәтләргә дә керешәсе килми, кемнедер гаепләүләр, нәрсәдер сөйләүләр анда, кемгәдер нәрсәдер шул исбат итүләр кирәкми. Миңа шуның кадәрле рәхәт. Менә минем Син аны үттең. Менә минем үземнең өем бар, минем улым бар, минем эшем бар, минем икенче гаиләм, төркемем бар, минем туганнарым бар. Һәм миңа рәхәт шуның белән. Соравымның төпкелендә бер фикер ята иде. Анысын эләктереп ала алмадың, ләкин мин аны бирми кала алмыйм. Мин шәхсән Илфак хакында синең уйларың үзгәрмәдеме? Бәлки ул елларда бер-берегезнең кадерен белеп бетмәгәнсез дә, хисләр дә булмый калмаган. Син ул гитараларда уйнап, мин яшь кенә көемә кушылып җырлаган чакларымны дип бик матур итеп сөйләгән, хисле чакларыңны хәтерлим. Сагынулар бармы? Илфак белән булган вакытлар хәтергә Төшерүләр бармы, әллә син бөтенләй ул якны алып куйдыңмы? Кешесез, гайбәтсез, үзең генә белгән, үзең генә белгән Илфаклы ил турында. Беренчедән, онытырлык та түгел, минем өемдә 2 метрлы Илфакның яшь чагы яши. Ул минем улым. Ул кыяфәте белән дә нәкъ әтисе. Ул холкы белән дә нәкъ әтисе. Кайбер чакта менә йөрәгем жу итеп китә, абау, мин әйтәм, булсаң да булырсың икән. Ул менә шулай диванда утыра, мәсәлән, анда компьютерда утыра. Трико белән генә өйдә име. Менә мин узып китәм дә, әллә ничек бөтен тормыш күз алдыннан үтә. Бөтен аркалары, селкенүләре, чәченең юнәлеше, үсүенә кадәр, аның борылып караулары, аның нәрсәдер әйтеп куюлары. Онытып була торган түгел. Минем өемдә Илфак яши бүгенге көндә дә. Рухы шатланып ятсын. Бик яхшы эшләдектер, бу мизгелләрдә аны искә алып, без матур Догамнан итеп. калдырганым юк, Зифа апа. Бервакытта да ниндидер теге инстаграмнарда, интернет челтәрләрдә минем аны күрсәтеп йөргәнем юк. Мин гомумән, мин гомумән бик күп әйберне күрсәтмим. Син күрмәссең башка беркайчан да Күзләремнән яшьләр тамганын. Галәм читләренә билет алдым, Мин яратып китеп барамын. Мин яратып китеп барамын. Ике метрлы мужик турында тагын да сорамый мөмкин түгел. Безнең күз алдында үсте бит инде, карап торабыз без аны инстаграмнарда да. Ай, җилле, матур, чибәр егет үсә. Кем булырга хыяллана икән ул? Моң бармы? Җырлыйсы. Продюсерга укырга керде, Зифа апа. Бу, ну, бу теге көрәк тотып эшли торган кеше түгел инде. Иҗат кешесе бит инде. Аның атасы иҗат кешесе, анасы ул ничек нормальный кеше булсын инде? Иҗат кешесе. Син генә шулай дип әйтә аласың. Әйе, мин ассызыклап әйтә алам хәтта, 100% тулы булган кеше иҗат кешесе була алмый. Чөнки без бит бүтән төрле уйлыйбыз. Малай керде продюсерга укырга. Кинопродюсер булам ди инде. Аллага тапшырган. Шул ук вакытта менә хәзерге вакытта правага укып йөри, шул вакытта ул минем спортсмен әле. Әле күптән түгел чемпион булдык. Бу минем тагын бер горурлыгым. Мин, әни буларак, тәрбияне ничек бирәм, Зөф апа, мин бервакытта да, улым, менә болай эшләргә кирәк, болай эшләргә кирәк дип әйткәнем юк, бервакытта да. Менә миңа ничек яхшы булган булыр ие, килен ролендә, шундый ир белән, хатын ролендә. Менә шулай, шундый тәрбия бирәм мин улыма, шулай булсын. Син әйбәт килен булып өлгерә алдыңмы? Без кайнанай белән бик яхшы мөгаләмәдә, Зөф апа. Бик-бик яхшы. Башкаларның киленнәрен теге идән юарга көтеп торган булсалар, хәзер кайтыр да эшләр бу дип, минем кайнанам бәлеш салып мунча ягып идәннәрне юып көтеп тора иде. Начар уйлый күрмәсен тагын килен минем турыда дип, кайту белән. Бәлешне салдым, кызым дип. Шулай без икәүләшеп утырып Илфакны сүгәдер идек. Икәү бергә чыгып китә идек. Вещь бөтен әйберне чәйнәп бетереп, Мунча верандасында утырып, себеркеләр бәйләп, Илфакны сүгеп, бик рәхәт яшәдек. Рәхәт кешесең син. Син яшәгәндә генә түгел, сөйләгәндә дә рәхәт кешесең. Бик сөйләшеп утырулары да рәхәт, чөнки сораулар күп, шундый эчтә янганнан алып, көйгәннән алып, шатлыклы балкышларга кадәр тукталасы килә. Аңлыйсыңдыр, Илсия. Инде мөһимрәк җирләрдә минем инде бу сорауны бирми булмый, шулкадәрлек җаваплылык бит ул. Бөтен группаны тоту дип әйтергә кирәк, төркемне. Төркемдә әни буласың, әни, әни ролендә булу кирәк инде. Әлеге дә баягына шул носкиңны теге ир балаларга кая куйганнан алып, күлмәгең якасы һәм башкалары, иҗатны әйтмичә дә. Ничек кабул ителә төркемгә егетләр, кызлар, нинди принципларда җыелалар, нинди аларга ниләр, таләпләр куела һәм Илсия буларак төркемне ничек тотасың? Менә, Зифа апа, болай дип уйлыйм. Теге нык талантлы кешеләрнең, менә әйтәбез бит әле, ул иҗат кешесе әз генә башкаррак була дип. Була кайбер вакытта нык талантлы кеше, холык начар. Менә ул килеп утыра синең белән. Нык талантлы кешенең кайсының холкы әйбәт икән соң менә? Сирәк кенә, ну булгалый. Менә ул килеп утыра синең белән сөйләшүгә, ул сине тыңламый әле ул. Ул үзенең таләпләрен куя. Мин тегеләй әйтәм хәзер, мин болай әйтәм, мин болай әйтәм. Әйе, талант, сүз дә юк. Ә андый кеше белән группада эшләп булмый. Менә командада эшләп булмый андый кеше белән. Һәрберсе мин Тоемлау ничек? Ничек һәрберсе сизеп кабул итәсең? мин талантлы дип үз ягына каера башласа, менә бу команда булмыячак, гаилә булмыячак. Шуның өчен группага алган кешеләрнең эчке яктагы талантларын тоемлап, но шул ук вакытта әле бозылмаган, холыклары әйбәт, бозылмаган, ап килеп, үземә ничек кирәк шулай тәрбия бирәм. Менә бысын чыгарабыз хәзер, бысын әз генә тыеп торабыз, яме, дип. Артык нык сикерәсең, артык нык елмаясың. Йокыга киттең бит инде, сикер инде, дип. Кемгә ничек кирәк, шулай иттерә-иттерә. Еш алышыналармы? Юк, еш алышынмыйлар. Сергей Викторович, минем гитаристым минем белән 20 ел. 20 ел миндә. Минем баянистым минем белән ун ел. Кайберләре алты ел, сигез ел, менә шулай. Поток юк. Теге килделәр, киттеләр, ел саен андый әйбер юк. Мин бик рәхмәтлемен. Менә килдек еллар буена күзәтеп Илсияне. Бик күп кенә җырчылар капыл гына балкып төшебрәк калдылар. Бу пандемия вакытында бөтенләй сүрелгәннәр булды, күңелләре, канатлары сынганнар булды. Бу инде көчсезлек белән көчлелектән генә дә тормаган сәбәпләр булгандыр. Бер әйбердә, бер иҗатта да, бер тәңгәлдә тукталыш та булмаган кебек тоелды. Гәрчә инде үзең генә белгән әйберләр дә бардыр җанда, йөрәктә. Менә инде хәзер иң мөһим тукталышта буласым килә. Шул кадәрле танылу, билгеле булу, популярлык. Үзең таныйсыңмы үзеңне, син шулай, шундый кеше икәнеңне син беләсеңме, беренчедән. Икенчедән, менә нинди кеше бүген Илсия Үземне Илсия Бәдретдинова иттереп хисмә, хис итмәгәнгә күрә генә эшлим дә, Зифа апа. Бик куркыныч чир ул. Ул күп кенә коллегаларда бик каты сизелә. Уже теге тамашачыларга да болай иттереп кенә карау, коллегаларга да болай иттереп кенә карау, ул бит бер вакыт кына. Эй, беркем дә мәңгелеккә килмәгән. Сәхнә тормышы бигрәк тә әле ул. Ул бүген бар, иртәгә юк. Менә шушыны аңлап эш итергә кирәк. Бетеп төшкән дә авыр булмасын. Менүен те белеп менеп була. Тотынып торуы бик авыр, ә бетеп төшкәндә ун тапкыр авыррак. Ә менә халык арасындагы танылу, публичность дибез рус телендә, ул сорауны мин еллар үткәч яңадан сиңа бирәсем килә. Бу сиңа комачаулыймы, авырмы, рәхәтме? Рәхәтне тоюы бер хәл, ләкин бик авыр да ул. Авыр хезмәт ул, тамашачы Менә алдында Зифа апа, танылган булу. теге бу турыда, менә монда хәзер без сезнең белән сөйләшергә тиеш, әйе, бар да әйбәт, без шушының өчен эшләдек, безне таныйлар, бу бик рәхәт, әйе, бусы бер яктан. Но сез үзегез дан тоткан Зифа Нагаева каршысында минем монда алдап утырасы килми, әйе, бар да ал да гөл дип. Аның икенче ягы да бар әле. Кайбер вакытта шундый чүп кенә нәрсә аркасында да шундый зур тавышларга китә, шушы ук Инстаграм челтәрләрендә. Мәсәлән, нигә син менә фотографироваться итәргә чыкмадың? Чыгам мин, чыгам, ләкин залда утырган 1000 кеше белән дә фотографироваться итеп бетү мөмкин түгел. Ә быел, мәсәлән, менә Сабантуйлар вакытында шундый хәлләр булды, без өч районда Сабантуй эшлибез, безнең менә вакыт куелган. Бер сәгать монда эшлибез, сәгать ярым икенче районга китәбез, монда бер сәгать эшлибез, шулай куелган. Әле алай да күлмәкләр алыштырганда, мәсәлән, чыгасың, фотографироваться итәсең, сөйләшеп торасың, бар да нормально. Ә менә соңыннан чыкмаганга күрә, Бик пычрак сүзләр язган кешеләр дә бар. Сез үзегезне кем дип уйладыгыз, без менә фотографироваться итәргә килгән идек. Төрле хәлләр була, Зифа апа. Аның барысы да андый түгел. Танылган саен рәхәтме, кыенракмы? Менә синең элекке елларда бәлки өйрәнә генә башладың, хәзер инде яңача. Шулай ук ике яктан, бер яктан минем концертларым күп, минем залларым тулы, минем эшем гөрләп бара, Аллаһка мең шөкер. Тамашачыларым артканнан арта. Ул бит әле бүгенге заманда, Зифа апа, уйлыйм да, шуның кадәрле күп сайлау мөмкинчелеге име? Кешеләр менә синең концертыңа билет сатып алып килеп утырсыннар әле. Мин бик еш үземә бу сорауны бирәм, әйтәм, кем соң син, Илсөя, шуның кадәрле 80 яшьлек әбиләр менеп, куллары калтырап, бавырсаклар пешереп, балакаем, хәзер үлсәм дә жәл түгел инде дип әйтерлек, йөрәгем жу итеп китә. Кем булдың соң син шуның хәтлек дип. Тугайларда ал тирәкләр, гөл тирәкләр моңлана. Тирәкләрнең ботагыннан яфрак түгел яшь тама. Уңга карасам да юк, сулга карасам да юк. Уңга карап, сулга карап утырып еласам да юк. Лениногорскидан кайтып килгәндә ник елап кайттың? Кайсы көнне булды икән? Белмим, Инстаграмда әле генә яздым. Әйе, кайттым. Мин за рулем кайттым. Әйдә, Инстаграмга керәбез. Әйдәгез, керәбез. 300 километр. Мин бит хатын-кыз. Әле Мин аңа барып айга, җиттек. мин айга бер тапкыр елап алырга тиеш. Мин әгәр дә Айга берни бермени? Айга бер. Ну, айга бер теге глобально нык акырып елап алырга тиеш. Болай теге Хәтта акырып акырыпмы? Болай шып кына Әйе. сөйлисең син, әкрен генә, Ие. тыныч кына табигатең. Сәхнәдәге Илсөя кайбер вакыт бөтенләй гамәлдә сөйләшкәндәге Илсөяне кабатламый. Шулай диләр, шулай. Әңгәмәләшкәндә. Ләкин син Кычкырып җылый аласың. Кычкырып елый аламын, прям. Кайсы кайсы җиргә басып? Иттереп иттереп елыйм. Менә мин ваннага барам, су агызам. Син кайда Нәкъ елыйсың? шулай, Зифа апа. Сөлгене тешләп, күршеләр ишетмәсеннәр дип. Күрмәсен кеше. И шуның кадәрле жәл үзем. Шундый бәләкәй, утырам, елыйм, мин әйтәм. Кеше күрмәсә ярар иде инде мине мондый хәлдә дип уйлап елыйм. Кайттым да, бер әйме яттым да. Кич яттым инде диванда, нәрсәдер шунда, инстаграмда ятамдыр инде. Кичке сәгать тугызлар, малай юынып чыкты, матур киемнәрен киде, одеколоннарын сипкән, ишек төбенә барып басты да, Әни, мин ди, бүген кайтмыйм, ди, ишекне ди бикләп китимме, ди, или бикләп каласыңмы, ди. Бүтән бер әйбер дә ишетмим, әйтәм, ничек кайтмыйсың? Бу бит әле беренче тапкыр, әйтәм, син кунарга кайтмыйсыңмы? Юк, кайтмыйм, ди, без бүген, ди, өй снимать иттек, ди, Казан читендә, шунда, ди, дуслар белән бәйрәм итәбез, ди. Мин әйтәм, ә нигә миннән сорамыйсың син? Әни, миңа 18 яшь. Нәрсәсен сорыйм соң инде? Әни, нормально, хә, барам да, кунып кайтам. Без дуслар белән, кызлар белән. Мин монда кызлар да бармы? Кызлар да бар, әни, малайлар да бар, ди. Минем күз алдым, менә бөтен тормышым шәлпәрәмә килеп, мин бит инде әллә нәрсә, мин бит әни кеше әле. Аңлатып булмый торган хис, беренчедән, бу синең малаең үсте дигән сүз, җибәрергә кирәк. Икенчедән, ялгызлык, мин берүзем калдым, малай китте кулдан, бу кунып йөри башлады хәзер. Олыгаю, миңа 40 яшь. Уф, Аллам! Миңа 18. Юк, Зифа апа, ну... Хәзер әйтәм бер генә сүз, бер генә сүз бүлмим. Минем яшькә җиткәндә әйтмим, барыбер бөтен Башкортстан белә. Шунда мине исеңә төшерәсең дә, олыгайдым дип сөйләшеп утырсың әле үзең белән. Тагын очрашырбыз әле шул вакытта. Кешедән озак аралашасыңмы менә или һәм э, ничек дип әйтим, тиз туясыңмы син аралашудан? Яки 24 сәгать син үзеңне кешеләргә биреп әкрен генә Күп сөйли торган һәм фикерсез кешеләрдән тиз туям. Зифа апа. Мин әйтәм, бу нәрсә сөйләгәнен үзе аңлый микән бу кеше дип теге. Аннан соң яратмыйм, менә нәрсә әйтсәң дә баш селкеп утыра торган кешеләрне. Син үзеңнең фикереңне әйтәсең, әйе, әйе, әйе. Мин әйтәм, син дә шулай уйлыйсың, әйе, әйе. Ну, алай булырга мөмкин түгел. 100% синең белән бөтен нәрсәгә дә килешеп утыра торган кеше, бу я ялагай дигән сүз бу, я фикерсез, башсыз дигән сүз, я дивана дигән сүз. Кешенең үзенең фикере булырга тиеш бит инде. Андый кешеләр белән дә аралаш аралаша алмыйм мин. Шулай да Минем белән пәрә-пәрә килеп үзенекен Бу кешеләр белән аралашуга бару ялгызлыктан качу гына түгел. Синең э, синең табигатең, син яратасың кешеләрне. Яратам, Ләкин Зифа апа. Мин ләкин тормышны ул яратам. ялгызлыкны алыштыра торганы түгел бит, кешеләр белән аралашу. Әйе. Ансы Менә бөтенләй хәзер бүтән әйбер. хәзер сорау бирәм. Ник яныңда һаман кеше юк? 40 яшьлек балалы хатын-кызны ала торган, әле бигрәк тә җырчы кеше, кайтып керми торган кемгә кирәк? Кайчандыр кайтып керәсең бит инде. Мин. Син бит бервакыт әйттең, улым укырга кергәнче түзегез инде дип. Әйе, әйе, әйе. Аны бөтенесе сөйли. Мин өйдә ят, ятуны теләгән кеше, ул бит инде мине дә асрарга тиеш дигән сүз, име? Мине дә тәэмин итә белергә тиеш дигән сүз. Бусы бер яктан. Ну, юк. Зифа апа, бәлки, мин инде аннан соң теге әни күзлеге белән дә карыйм. Минем балама ничек булыр икән дип карыйм. Ә теге... Бала китеп бара бит. Мин фәрештә түгел. Мин фәрештә түгел, мин нормальный хатын-кыз. Минем янда минем янда чуа торган ир-атлар бик күп, мин яшермим. Ник соң санлау юкмы? Ничектер, кайбер кеше бит ялгызлыктан качар өчен ничектер тартыла, үзе тартыла, кайбер кеше үзе ничектер бирә, ишарә ясый, Зифа апа, ниндидер. аралаша торган кеше, ул бер мәсьәлә. Гаилә корып яши торган, гел синең кырыеңда тәүлек буена тора торган кеше, ул икенче Син мәсьәлә. икегә аерылып куя аласыңмыни? Менә монысы яраткан, мөмкинсең син гашыйк булып аралашып кына торырга. Гашыйк, мәсәлән, гашыйк булырга сиңа беркем дә комачауларга тиеш түгел. Әйе. Ә, Ләкин Әйе. гаилә кора торган кеше. Әлбәттә, миңа 40 бит инде, әз генә Юк, акыл алар керә икесе ике башлады кеше хәзер. була аламы? Синең уйда. Мәхәббәт бер нәрсә, тормыш икенче нәрсә. Бәй, мин Мәхәббәтнең аңламыйм Менә сине. мәхәббәтнең үтеп китә торган гадәте бар аның. Мәхәббәтнең үтеп китмәс, элек тиз генә кызлар эләктереп калып кияүгә чыгалар. Син нәрсә эшләп йөрисең соң? Ну, миңа 18 түгел. Менә шул Синең яшьтә дә менә әле шулай шул әйтәләр. Юк, менә тиле чагыңда кияүгә биреп калсаң, аннан соң теге болай пси-пси, Илсөяне. әйе, пси-пси генә әйттереп, теге нәрсә әйтсәләр дә, әйе, матурым, әйе, матурым Ул гына песи әйттереп бер тора уяна, торган. ул Ә песи бер хәзер, уяна. ә, ә хәзер, Ул песи бит, ул бер уяна, аның яше җитә дә, ул биленә кулын куя. Уянса Бала да, тапкач. уянса да хуҗасыннан куркып яши ул, ул вакытта да. Ашарга бирмәсе бу тагын дип. Безнең тапшыруны бер өч-дүрт серия ясарга кирәк. Кырынга кырын-пырын дәшмим әле дип. Ә менә ә син хәзер арыслан белән яшәп кара. Песи бер нәрсә. Ә ул песи менә шушылай теге тормышны үтә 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 бер мәлне арысланга әйләнә дә, монда бит бүтән мәсьәлә. Яки син әллә таләпләр нык куясыңмы? Бернинди таләпләрем дә юк. Мин үземне үзем ашатам. Идеал. Минем өем бар, минем Синең. машинам бар, акча эшлим мин. Минем Әйдә менә болай ни таләп сөйләшәбез. тагын? Мәхәббәт белән гаилә кора торган кеше бер уртаклыктамы? Мин кайсына сорау бирергә тиешмен хәзер? Синең өчен икесе бер генә кеше булса гына тормыш буламы? Әллә Әйе, син икесе, шулаймы? икесе дә бер кешегә Димәк, туры шушы килсә, әйе. икесе нык яраттың, Әйе. гашыйк булдың, ул Әйе. да сиңа нык гашыйк һәм сез гаилә корып, шуны нинди бу идеал кеше булып чыкса, ул нинди кеше? Менә егетләр тыңласын әле. Тыңлагыз әле, егетләр. Бу Илсия Бәдретдиновага кем кирәк икән? Ул әйтә ул кеше алдына чыгып, мин фәрештә түгел, тыңлагыз. Менә кем кирәк сиңа? Идеал. Синең өчен идеал ир-ат. Миннән көчле кеше кирәк. Ә син ник уйлыйсың, ир-атны без уйлыйбыз гел дә, ай, ир-ат булып туган ул көчле булырга, ә нигә алар гел көчле булырга тиеш? Ә бәлки, бәлки син, ә нигә син шундый уйда үзеңне бирмисең уйларга халыкка? Көчле Илсөя янында бер көчсез ирне бәхетле ясау. Юк, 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 гафу итегез, Зифа апа, юк, бусы әз, юк. Булмыймы алай? Юк, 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 юк. Хәзер менә, хәзер минем концерттан эшләп кайтканымны көтеп утырсын, яме коймак пешереп. Тукта әле, көтеп утыра торган кеше синең янга бөтенләй теге бармый инде коймак пешерә торган. Мәсәлән, барыбер яратып, син көчлерәк буласың килмиме ир-аттан? Юк, юк, минем буйсынасым килә. Миңа кайтып, менә болай иттереп аңлата торган кеше кирәк. Менә хәзер Бу син, китап, бу китап. Менә хәзер син мине тыңлыйсың, яме дип. Менә хәзер мин решать итәм бөтен әйберне. Аңладыңмы дип әйтә торган кеше кирәк. Һәм син шул кешегә буйсынып яши торган Илсөя дип таныйсың үзеңне. Дип уйлыйм мин, әйе. Юк. Ничек инде мин 13 ел буена ир белән торган кеше бит. Ул бит элекке замандагы Илсөя. Синең хәзер тәҗрибә зур. Син бик күп гаиләләрнең таркалуын да күп күрәсең, бергәләшүләрен дә күп Зифа апа, әле монда теге аягын тибеп җибәрә миңа кияүгә дигән кеше дә юк бит әле монда. Без шул хәтле кереп киттек, әйтәсең дә бер яхшы кияү килеп бастымыни безнең янга. Әйе, әйе, мин дә шуны әйтәм. Әйдә син хәзер ушың китеп, Илфактан соң берәрсенә гашыйк булдыңмы, башыңны югалтып? Юк. Бәй нишләп йөрисең? Кемгә җырлыйсың син мәхәббәт җырлары? Юк, гашыйк булмадым. Кай Кая карыйсың син, залда беркем дә юкмыни? Гомумән, сиңа, син бая гына Нигә ул залда алар бар, аның кырыйларында хатыннар утыра. Планет, алар без икенче планетадан дидең, бездә монда э, тумагансыңдыр син бу гасырда, туарсыңдыр якты башка дөньяда, минем кебек ялгыз булырсың син кеше тулы якты дөньяда дип шигырь сөйләп йөрде тогда. Э, Зифа апа, э, менә бу теге 18 яшьлек Илсөя Бәдретдинова бу. Теге пси. Син менә мәхәббәт турында сөйли башлагач, син минем актрисага әйләндең. Юк. Син үзеңнән яшерәсеңме әзрәк серләреңне миңа сөйләгәндә әле? Конечно, сез Зифа Нагаева. Әле бер дә яраткан кешең юк. Менә әле дә әйт әле күзгә. Ничек яшисең син? Юк. Син ничек яшисең хисләрсез, мәхәббәтсез, ничек җырлыйсың, син ничек иҗат итәсең? Туганкаем, гашыйк бул. Кирәк бит. Ник? Эшләргә кирәк. Ә ник китапларда язалар, мәхәббәт эшлә, эшкә дәрт бирә, илһам бирә яшәргә. Бәй син. Ну, белмим, китап сатасылары бардыр. 51 яшьтә нәрсә дияр икән инде бу мәхәббәт турында? Юк инде, Зифа апа, юк. Илсөя, шул хәтле дилбегәдәсең, шул хәтле үзеңнең хисләреңне миңа калса, син ышандырып беркемгә тапшырырга әле әзер түгелсең. Әгәр дә син, син хәтта Аллаһы Тәгаләгә хисләреңне җибәргән булсаң, бир миңа, Аллам, Бер әйбәт кеше, Марат Шәйбәков мунчада теләп кайттым, диде, яхшы хатын бир миңа, Ходаем, дигәч, әйбәт хатын бирде миңа, диде. Менә гади әйтем, бәхетле яшик. Бәлки, Аллаһ Тәгаләкәем нәкъ менә күргәнгә күрә мине саклап тотадыр да, ой-ой, кирәкми, кызым, яшә әле, нормально иттереп яшә әле, дип. Сине уйлап янам, ник килмисең һаман, Күңелләрең синең кемнәрдә? Сине уйлап янам, ник килмисең һаман, Күңелләрең синең кемнәрдә? Күңелләрең синең кемнәрдә? Күңелләрең синең кемнәрдә? Мөхәббәт турында җырлаганда кемнәр турында җырлыйсың син? Үземне яратам да җырлыйм әле менә. Зифа апа, юк инде, мин бит Ышандырып булмый. Артист. Ат казанмаган, ләкин артист. Шаяру катыш дөреслекләр юлында булдык, әмма ләкин син шулкадәрлек кыю итеп исемнәр бирәсең афишаларыңа. Ат казанмаган, фәрештә түгел. Менә соңгысы ни өчен? Бик күбәйделәр бит. Эксперименталь алымнар белән шундый. Ну, акыл өйрәтүчеләр бик күбәйде. Син тегеләй яшәргә тиеш, син болай яшәргә тиеш. Син кешегә андый сүз әйткәнче, үзең фәрештә булырга тиеш дигән уй минем башта. И минем тирәдә шундый күп ул фәрештәләр, әүлияләр. И бөтенесе яхшы, бөтен инстаграм яхшы, бер мин начар утырып калдым да, әй, мәйтәм, ярар, по факту булсын инде дип. Менә мин Синең бу фәрештә. страховка афишы. Мин бу ничек бар шулай. Атказанмаган программасы. Ничек бар шулай. Мин атказанмаган. Вирусыңны сатыйм, күңелемә тигәнгә күрә куйдым инде. Сатыйм инде вирусыгызны дип. Әй, быел фәрештә түгел. Ну, менә мин шулай уйлыйм. Әй, мин фәрештә түгел. Үч аласың, ничек үч аласың син кешедән? Гайбәтчеләрдән сөйләдек. Ой, юк, Гомумән, Зифа үчең апа. булса нишлисең? Менә үчең нык берәүгә, кыска гына итеп җавап көтәсең. Яхшылык эшлим. Шул кешегә. Әйе. Күпме Инстаграмдагы Саймәттәйгә нинди яхшылык эшләгәнең бар? Мин аларга бик матур иттереп язып торам. Чәй эчәргә чакырам, килми. Ну, бик каты тетә инде ул мине. Бик каты мин аның директка язганнарын чыгарып бетерә алмыйм. Минем Кешеләр тирәдәге тарафыннан. кешеләр аны Илсөя сайлап куйган кеше диләр. Күбесе миңа да Махсус. шулай дип әйтәләр. Ә мин әйтәм, юк. Бүген килеп, бер көн шундый уянды Илсөя, кулын, кулыннан килә, бөтен нәрсә кулыннан килә Илсөярнең. Тормышта ниләр үзгәртер иде? Һәм эстрадада, шәхсән эстрадада, беренче чиратта тормышта, көнкүрешеңдә ниләр үзгәртер идең? Нәрсә эшләр идең иң беренче чиратта син менә шул кадәрле болгавыр заманда яшибез. Татар, татар, башкорт эстрадасы турында сөйлибез инде без. Мин бүген әйтәсе килә, әгәр дә без телебезне, милләтебезне сакларга телибез икән, без бүген яшьләр белән эшләргә тиешбез. Менә безнең киләчәк. Ә без менә шушы үзебезнең теге акыл сатып, без менә болай итергә, яшьләрне болай итергә тиеш ал дип акыл өйрәтеп утырганда, алар урыс эстрадасын тыңлыйлар, алар Европаны тыңлыйлар, алар бөтенләй татар-башкорт эстрадасыннан читләшәләр. Һәм бу безнең иң зур югалту. Мин моны инде хәзер берничә тапкыр кычкырып карадым, ачыгыз күзегезне дип. Булды! Каен, фонтан, туган авыл булды! Бирегез яшьләргә продукт үзебезнең телебездә. Булсын башкорт телендә, булсын татар телендә. Ләкин Рэп булсын, рок булсын, алар нинди юнәлештә ишетәселәре килә, шундый әйбер тыңларга тиешләр. Бары тик телне генә сакларга кирәк. Шаулый урман, шаулый урман, җилләр искәндә. Сагындыра бала чагым искә төшкәндә. Сагындыра әниемнең тирән эчле калушлары, әллә шуны киеп үскәнгә. Сагындыра әниемнең тирән эчле калушлары, әллә шуны киеп үскәнгә. Кыска сорауларга күчәбез, кыска, тиз генә җаваплар, чөнки шул кадәрле вакыт кадерле һәм шул кадәрле синең белән очрашу вакыты миңа кадерле. Синнән алып бетмәле түгел, э, матур фикерләрне яңгыратып бетерәсе килә. Өендә кем җыештыра икән дисәләр? Айга бер тапкыр чакыртам махсус кешеләр, чөнки теге тәрәзәләрне, түбәләрне полностью генеральный ясап чыгарга чакыртам. Минем үзем чакырта торган бер кызы белән әнисе йөриләр җыештырып. Ә болай үзем җыештырам. Нинди машинада йөри диләр? Мерседес. Әле дә әле, менә мисал өчен әйткәндә, шул заманда туганмын. Әле дә әле мин шул вакытта шунда булганмын. Син үзең өчен ниндидер әле дә әлеләрне куйганың бармы? Әле дә әле шунда, мәсәлән? Әле дә улымны тапканмын. Шундый зур таянычым. Шуның өчен яшим, Зифа апа. Әле дә шушы юлны сайлаганмын. Бик кыендыр ул яратмаган эшеңә чыгып китү, әйме? Әле дә әйләнеп кайтыр өем бар. Әле дә туганнарым бар. Менә шушы акылым бар, Аллага шөкер. Менә шушы тәнемдә, менә шушы акылым белән бик рәхәт миңа хәзер яшәүләре. Чынлап та. Үткәннәр белән яшәүчеләрне аңламыйм бөтенләй. Беткән бит инде ул. Менә нәрсә генә эшләсәң дә бер әйбер үзгәртеп булмый. Үткән, үткән. Булды. Әле дә әлләрдән генә тора. Әйе. Синең Ә иртәгә нәрсә булачагын мин белмим. Киләчәккә. Менә болай дип уйлыйм, Зифа апа. Миңа менә кайбер вакытта әйтәләр, син нигә өсте-өстенә күлмәк аласың, мәсәлән. Ә син Бик нигә зәвык белән киенеш. Ә син, әйе, син нигә менә ресторанга кереп акча әрәм, ну, бик күп бит инде ул, өеңә кайтып та ашый алган булыр идең, мәсәлән. Ничек инде син болай иттең? Ә нигә син мондый машина алдың? Ә нигә? Зифа апа, минем менә чатнап торган, шуның кадәрле тормышны ярата торган апам, мин бизәнгәнче, апай бизәнеп ишек төбендә баса иде, иркәм, әй, барабыз берәр кая дип, менә нык-нык тормышка ябышкан и рәхәтләнеп елмаеп яши торган аппак тешле апам, ярата торган. Кисәк кенә кулымда, минем кулымда үлде апай. Соңгы сүзләре булды, иркәм, күтәр мине, минем басасым килә дип. Менә шулай иттереп күтәреп алдым да, апай кулымда үлде. Шундый зур планнары калды. Өйләре, машиналары, балаларын урнаштырып бетереп. Нигә яшәде бу кеше? Ни өчен дип, нигә җыйды ул мөлкәтне, нәрсә өчен дип яшәде бу хатын, егылды да үлде минем кулымда. Менә шул көнне тормышка бөтенләй карашым үзгәрде. Минем бүген киенәсем килә. Мин иртәгә нәрсә булачагын белмим бит. Минем бүген ашыйсым килә. Минем бүген бөтен эшемне туктатып, улымны алып, берәр кыйбатлы ресторанга кереп утырасым килә. Минем бүген кирәк миңа бөтен әйбер дә. Миңа теге, аннан соң булыр әле, аннан соң кияүгә дә чыгырсың, аннан соң яратырсың, тегеләй итерсең, менә болай итерсең. Миңа бүген кирәк. Хәзер кирәк. Минем көтәр вакытым калмады бүтән. Кадерлесе идем кадерлемнең бәхетемнән. Язмыш көнләште ялгызлыктан. Җаным өшегәндә җылы итеп Миңа эндәштең, мин җылыга Шундый мохтаҗ идем, арган иде Йөрәк сагыштан күкрәгеңә Башым куйдым ялгыш, мин генәме Шулай ялгышкан Мин җылыга шундый мохтаҗ идем, арган иде. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Иң мөһим сорауны биреп соңга калдырдым һәм мисал итеп күрсәтеп, шунда сине шулкадәрле син тапшыру барышында көчле хатын-кыз икәнеңне тагын бер тапкыр минем алда исбат итәсең, ләкин мин шундый сорау бирәм, ни елата Илсөяне? Мәсәлән. Мин, Зифа апа, бик нык йомшардым. Мин хәзер бик күп әйбергә елыйм. Песи баласы күреп тә елыйм мин, кино караганда да елыйм мин. Нәрсәдер теге искә төшереп тә елап алам шунда. Нечкәрдем мин. Бик каты нечкәрдем. Күрсәтмәскә дә тырышам кебек инде шунда. Теге театр уйнап та арып китәсең, кисәк-кисәк. Иң зур хыялың, китеп барган юлыңдагы, тапшыру башында әйткәнчә, кыю адымнарың белән тынмый атлаган юлдагы иң зур максат һәм иң зур хыял. Балалары белән Өзелеп яраткан хатыны белән улым минем янга кунакка килер дип хыялланам. Мин инде ул вакытта артист булып концертлар белән йөрмәм, җон носкилар бәйләрмен дип хыялланам. Гап-гади. Коймаклар пешерермен дип хыялланам. Кайтырлар, улым достой кеше булып капка төбенә килеп туктар. Кереп мине бәләкәй генә әнисен, әни рәхмәт сиңа дип кочаклар дип. Һәм иң зур хыялым дөнья йөзендәге бер генә кеше дә килеп, син малаеңа дөрес тәрбия бирмәгәнсең, начар кеше бу дип әйтмәсә ярар иде дип хыялланам. Илсөянең үзе хакындагы иң матур хыялы ишетәселәре килә телевизор караучыларыбызның ахырда. Мине җырчы булган өчен түгел, гап-гади хатын-кыз булган өчен бөтен кимчелекләре белән кабул итә торган кеше булырдыр дип уйлыйм янымда. Кызганыч, тапшыру ахырына якынлашты. Әйе, хөрмәтле телевизор караучылар, сәләтле булып туу ярты бәхет. Аны үстерү һәм халыкка җиткерү тулы бәхеттер дип уйлыйм мин, Илсөя. Синең читтән күзәтеп иҗат бәхетләреңә сокланып. Киләчәктә яшәр елларыңа үземнең җәйге ачы челлә көннәрдә, быелгы эсселек аптыраткан күңел Зарлы сары чакта, әрнеп-өзелеп язган шигъри юлларым, җыр юллары белән мөрәҗәгать итәсем килә саубуллашып сиңа. Яңгыр юк, түтәлемә, Яңгыр юк, йөрәгемә, Яңгырлар юк, юк яңгырлар, Дөньяга кирәгемә. Соңлаган яңгырлар нигә вакытында яумагач? Нигә өзеләсең, йөрәк, үзең шуны аңлагач? Уңышларың соңламый килде. Хәтта иртә килеп сөендерде сине, әле күтәрелеп кенә барасың. Бәхетләрең дә, шәхси бәхетләрең дә соңламый килсен. Әйтәсем килә бу шигъри юллардагыча, күңел гөлләреңә, дөньяга кирәгеңә, кирәк чакта гына түгел, һәрдаим саен җылы яңгырлар килеп яусын да китсен, яусын да китсен иде. Амин. Алдагы күрешүләргә кадәр. Әгәр дә безнең тапшырулар белән кызыксынасыз икән, Ютуб каналында әледән-әле Зифа Нагаева битенә кереп карый алу мөмкинчелекләре бар. Шулай ук сездән мөрәҗәгатьләр көтеп калабыз. Арагыздан лаеклы геройларны күрсәтергә дә безнең мөмкинчелекләребез бар. Котлаулар яңгырату да, килгән кунактан да теләкләр ишеттерү әлегә алдагы көннәрдә каралган. Хушыгыз, күрешкәнгә.